Шәригать кануннары буенча матурлык ул ничек була Татарстан мөфтияте бинасында узган мөслимәләр очрашуында сүз шул хакта барды. Матурлык булдыручылар очрашуында хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда катнашты. Сез үзегез белән таныштырып, шул Шәригатьчә матурлык тудыру өчен кайгыртып йөрүче мөслимәләр республика күләмендә аз түгел, биредә тәҗрибә уртаклашырга килүчеләре генә дә 100дән артып китте. Аның программасын һәм аның темаларын бик озаклап бергә оештыру комитеты белән, Наилә ханым белән бергә утырып уйладык. Без бит инде күп кенә чараларны үткәрәбез. Менә шул чаралардан нәтиҗә ясый, менә безгә шушындый темага үткәрергә кирәк икән дип без сөйләштек тәген, һәм чыннан да аны тормышка ашырырга булдык. Шәригать матурлыгы белән танышу күргәзмәдән башланды. Юк әйбер юк. Хәтта заманча чулпылар да тәкъдим ителгән. Авыр булмасын өчен агачтан ясыйлар дип аңлатты сатучы. Матурлык салоны, ресторан, фитнес, медицина үзәге һәм башка өлкә белгечләре шәригать таләпләре буенча хезмәт күрсәтү үзенчәлекләре белән таныштырды. Һәрбер хатын гүзәллеген сакласын. Менә яз башында бит әле кәефләр дә күтәрелә, әле эшлисе дә килә. Шуңа күрә гүзәллекне саклап калу өчен без инде чараларыбызны шуңа багышлыйбыз. Хатын-кызның матурлыгын кайгыртуга багышланган аралашу мәйданчыгы, тәҗрибә уртаклашу, илебездә игълан ителгән гаилә елы һәм Татарстан мөселманнары диния нәзарәте игълан иткән гаилә һәм хәләл яшәү рәвеше елы кысаларында оештырылды. Мөршидә Җиһан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.